Тапшырының алдағы кытлау сәләме Самара шәһәренә оша. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мәрьям Сафиуллина каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Мутасим, җиңгәсе Сания, энесе Марат тормыш иптәше Раилә, сеңлесе Лилия тормыш иптәше Ринат, племянницасы Динюшка, Тольяттидан апасы Алисия гаиләсе белән һәм барча туганнары кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез тумышы белән зур Чүрекле авылыннан. Олы йөрәкле, киң күңелле кардәшебез турында без бары җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйли алабыз. Мәрьямыбыз авыл баласы буларак кечкенәдән үк уңган куллы, тырыш булып үсте. Шуңадыр, үзенең сөйгән ярын, киявебез Талипны очратып, ул гаиләсен корды. Татулыкта һәм мәхәббәттә бүген алар 3 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Сөеклебез, саннарыңа күз сал әле. Яшь булуыңа карамастан, син инде 3 тапкыр изге сүз ана булу мөмкинлегенә ирештең. Өеңдә син җылылык саклаучы хуҗабикә булсаң, эшеңдә үз хезмәтеңне белгән югары дәрәҗәле белгечләр. Шуңадыр, сине бар дусларың, хезмәттәшләрең дә олылап, хөрмәтләп, ихтирам итәләр, яраталар. Читтә яшәсәң дә, үзеңнең игътибарлы булуың белән таң калдырасың. Гаиләңнән тыш һәр вакыт ыгы-зыгылы тормышта әти-әниеңә, туганнарыңа вакыт табасың. Без синең шундый ягымлы, кайгыртучан булуыңны бик хөрмәтлибез. Рәхмәт сиңа, туганлык хисен саклап яши алганың өчен. Алда сиңа чын күңелдән гаилә иминлеге телибез. Якты дөньяга тудырган балаларыгыз тик шатландырып кына торсыннар. Булган борчу сагышларын читкә таралсын. Син бик яшь әле. Алдыңа максатлар куй һәм аларга ирешергә тырыш. Канатларыңны киң итеп җәеп, яктылыкка омтыл. Моның өчен бит янәшәңдә ышанычлы кешеләрең бар. Киң җилкәле тормыш иптәшең, әти-әни, туганнарың. Без һәр вакыт сиңа ярдәм итәргә хәзер булып торабыз. Һәр туардаң синең бәхетле булсын. Киләчәк көннәрең гел яктылыкка гына күмелсен. Без барыбыз да сине яратып хөрмәт итәбез. 35 яшь, ул гомернең иң матур яшьлек чагы. Килми бит кире әйләнеп 35ләре тагы. Шуңа да син гомерләрнең кадерен белеп яшә. Һәр вакытта якыннарың торсын синең янәшә. Үз аягың белән йөреп, күзең белән нур таты. Янәшәңдә таянырлык юлдашың булсын каты. Балаларың шыбырдашып исән булып үссеннәр. Тыныч һәм дә имин көннәр алда бары килсеннәр. Кытлы булсын туган көнең. Бездән теләк, исәнлек. 35-ңнән алып алда 100 яшеңә җитәрлек. Хөрмәтле Мәрьям, без дә бар теләкләргә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең еллар алып килсен, синең өчен иң алысын.
сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырым сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.